Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгадаба койбір темалар турында кыскача. Жоллыкны бирделәр, әмма барысына да түгел, моның сәбәбе ниде? Матура һәм яктырак Яршалыдагы трансформатор подстанцияләрен безәү эшләре дәвам итә. Мэрияда аппарат кеңешмәсе вакытында җылылык темасын игътибарсыз калдырмадылар. Исегезгә төшерәбез, торак йортларга җылылык 30 сентябрьдә килә башлады. Ләкин батареялары барысында да кайнарланмады. Шуңа күрә мэр шәһәр хуҗалыклары җитәкчеләрен, шулай ук идарә итү компанияләрен бу заявкаларны шәхсән карарга чакырды. Быел җылылык сезоны 23 сентябрьдә башланды. Беренче чиратта балалар бакчалары, мәктәпләр, хастаханәләр һәм поликлиникалар җылы алды. 30 сентябрьдән торак фондына да җылы бирелә башлады. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары хәбәр иткәнчә, 18 октябрьгә кадәр йортларда яшәүчеләрдән гаризалар килгән. На сегодняшний день единичные заявки, да, они поступают, они выполняются управляющими компаниями города в течение одних суток. Находится под контролем управления ЖКХ городского. Система здесь работает, доходим до каждой квартиры, если есть такая необходимость. Поэтому вот хотел бы здесь продемонстрировать, что мы находимся здесь на финише по исполнению всех заявок, по подаче тепла. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев җылылык бирүне күзәтүче җитәкчеләргә температура режимы бөтен җирдә көйләнгәнме икәнен тагын бер кат тикшерергә кушты. Если слишком жарко, можно форточку открыть, окно открыть. Но и то в ноябре и в октябре это кратковременный период. А если холодно, что делать? Особенно людям престарелым, особенно прикованным к постели. И такие есть. Поэтому выезжайте, главы районов. Это ваша работа, коллеги, это наша работа. Выезжайте по адресам, сами на месте посмотрите. Наил Мәгъдиев бу мәсьәләләргә четерекле һәм конкрет карарга өндәде. Чөнки шәһәрдә яшәү өчен уңайлы шартлар тудырылырга тиеш. Җылылык булмаса, экраннарыгызда күрсәтелгән телефоннар буенча 8-дән алып 17 сәгатькә кадәр мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Матура һәм яктырак Яршалдагы трансформатор подстанцияләре шундый булачак, муралларны рәссам Марат Билалов эшли. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдә торак йортларның, җир асты кичүләренең һәм башка объектларның күпчелек өлешен нәкъ менә ул бизи. Әйтик, күптән түгел Ир-13 комплекста шедеврлар ясауны тәмамлаган подстанциядә мәче һәм малай космонавтлар барлыкка килде. Хәзер Марат Билалов 43-17 йорты ишек алдында эшли. Подстанцияны бизи. Анда нинди тематика һәм нәрсә сүрәтләнәчәк, җавапларны алдагы материалда яңгыратырбыз. О спорт ты мир, менә шундый язу хәзер 43 комплекстагы трансформатор подстанциясендә барлыкка килде. Рәссамнар Герман Титов һәм Марат Билалов берничә көн эшлиләр. Диварларда футболчы, баскетболчы, мотоциклчы һәм брейк-данс башкаручы сүрәтләнәчәк. Үз эшләрендә осталар буяуны да, баллоннарны да кулланалар. Ну, главное, чтобы ветра не был, дождь, ну, как бы все равно же понимаешь, что будет дождь скоро. Если даже работаешь с водоэмульсионкой, мы ее используем на фоны, большие плашки, закрашиваем водоэмульсионной фасадной краской. То есть ты примерно понимаешь, что скоро дождь начнется, но не работаешь ею. А ей высыхание там, ну, буквально полчаса она схватывается уже и все. Ничего не будет, баллончик сохнет почти сразу. Эш ахырына кадәр тәмамланмаса да, шоуларның күбесе аны инде бәяләде. Кайбер җәяүлеләр бер генә нәрсәдән курка. Вандаллар, рәссамнар иҗатын боз баслармы? Сакланып туя булмый. Ну, менә кем әйтмешли, матурлыкка әйтеп битереп булмый инде. Ну, балалар тимәсен иде, буямасын иде. Ахыргы нәтиҗәне бу атнада күрергә мөмкин булачак. Рәссамнар эшне тәмамлау өчен тагын берничә көн кирәк булыр дип өметләнә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чолы үзенекләрне ташламый, шәһәр мэры Наил Мәгъдиев СВО сәфәреннән алган тәэсирләр белән уртаклашты һәм барлык битараф булмаган чолларга һәм җитәкчеләргә, хәрбиләргә күрсәткән ярдәмнәре өчен рәхмәт белдерде. Моннан тыш шул шәһәргә бүләкләр алып кайткан. Нинди? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез.
Бірінші күннен Упитаров болмаған шахар халқы волонтерлар харби частьларга һәм подразделениеләргә ярдәм итә. Яршалы предприятиеләрдә ярдәм күрсәтә. Наил Махдиев мөһим һәм кирәкле дәүләт эшендә актив катнашулары өчен барысына да рәхмәт белдерде. Моннан тыш шәһәр мэры Төньяк гаскәрләр группировкасы командующий генерал-полковник Александр Лапинның рәхмәт хатларын җиткерде. Еще раз хочу всех вас, коллеги, друзья, соратники, единомышленники, искренне поблагодарить от имени наших парней, которые достойно несут службу в зоне специальной военной операции, достойно переносят, как написано в нашем воинском уставе, все тяготы и невзгоды воинской службы. Они, безусловно, есть. Там точно не санаторий. Исегезгә төшерәбез, СВО башланганнан бирле Яршалдан 28-нче һәм агымдагы елда 14-нче шифрлык ярдәме җибәрелде. Үзенең туган көненнән соң шәһәр мэры яңадан алгысызлыкка китте һәм шәхсән үзе гуманитар йөкне тапшырды. Бу инде Наил Махдиевның октябрьдә хәрби хәрәкәтләр зонасына икенче сәфәре. В очередной служебной командировке в зоне специальной военной операции мы передали достаточно большое количество техники, оборудования, специального приборов, всего того, что сегодня необходимо для ведения боевых действий на линии боевого соприкосновения в условиях современной войны. Инде бүген Яршалдан Комсомол районнан янәдән 2 миллион сумлык 2 тонна авырлыктагы шифрлык ярдәме җибәрелде. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Эшкә студентлар алына. Яршалда Виктор Поташов исемендәге күлият укучылары хәрбиләр өчен коры душ әзерлиләр. Гуманитар ярдәмне алар инде беренче тапкыр гына җибәрми. Дәресләрдән буш вакыт булганда алар җиңүгә үз өлешләрен кертергә тырышалар. Студентлар һәм укытучылар белән хезмәттәшем аралашты. Оксана Тихонова беренче курс студентларына губка сыйфатында ни өчен агрожипселләр куллануы турында сөйлим. Колледжның тәрбияше буенча директор киңәшчесе сүзләренә караганда, волонтерлар һәм активистлар төрле материалларны тикшергәннәр, ләкин Дарнит кына күбекне мул бирә. Мы небольшое количество воды наливаем в данную губку. И вот такое большое количество пены при минимальном количестве воды происходит. Агрожипсельне махсус эремә белән эшкәртәләр, ул су белән контактта булганда күбе хасил итә. Нәкъ шуның белән гигиена процедурасын үткәргә мөмкин. Шулай коры душ составына зур булмаган сөлге һәм куллану буенча инструкция керә. Беренче курс студентлары беренче тапкыр шәхси гигиена чараларын әзерләгән. Колледж укучылары сүзләренә караганда, аларның хәрбиләр өчен ярдәме шулай ук бик мөһим. Я решил помочь, потому что я понимаю то, что нашим солдатам, нашим воинам, защитникам сейчас очень тяжело в данный момент, и им очень сильно нужна поддержка как и припасами, так и моральная поддержка со стороны народа. В школе я писал письма военнослужащим, чтобы они знали, что их поддерживает весь народ, вся Россия. Сейчас уже в колледже я продолжаю помогать им, делаю, как сейчас, например, армейский сухой душ. Виктор Поташов исемендәге күлият хезмәткәрләре һәм укучылары алгысызлыкка 4000 дәнә якын коры душ һәм якынча 3000 окоп шәме ясап җибәргәннәр. Хәзер алар хәрби хезмәткәрләр өчен яңа посылка җыялар. Азык-төлек тә җибәрәбез, юынырга кирәкле әйберләрне дә. Менә соңгы вакытта шушы окопта кирәкле шәмнәрне һәм менә шушы сухой душны, юынырга кирәкле бик нык кирәкле әйберләрне җибәрәбез. Бу безнең инде Татарстан флагы йөрәктән чыккан иң изге теләкләр белән. Безгә күлият хезмәткәрләре сөйләгәнчә, бу инде традициягә үрелгән. Һәр вакыт посылка белән алар студентлардан иң яхшы теләкләр белән Татарстан флагын да җибәрәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.